Қызу Ташкенттан Салқын Қозанға Камал театрының Өзбекстанға гастрольдері тәмамланды. Бүгін ертең труппа бошқалаға аяқ басты. 3 спектакль алып бардылар, нәрсе белән қайттылар. Артистларны аэропортта Гүлназ Сайфетдинова каршы алды. Күтәренке кәйф, арганлык сизелми, кыска вакытлы гастрольләрдән алар көч җыеп кайта. Андагы кояшның зылылыгы кешеләргә дә күчкән, кешеләрнең үзара мөнәсәбәтләрендә дә шушы зылылык нәкъ безгә килеп, күктәге кояшның чагылышы булып килеп җитте. Самолетлары әйбәт, Үзбәкстанның кызлары сөйкемле, гөлҗылмаеп кына торалар. Һәм шәһәргә гашык булдык, гел яшеллектә. Үзбәкстан тамашачысы да сагынып көтеп алган спектакльләр анышлык белән уза. Зәңгәршәл, әтәч менгән читәнгә һәм бабайлар чуагын күрсәтәләр. 32 ел элек театр барган иде. Мин уйладым, инде килгәч тамашачылар булыр микән? Халык безне уткандыр инде дип. Ләкин менә Аллага шөкер, һәр көнне билетлар сатылып беткән иде. Хәтта бер спектакльне көндез Зәңгәршәлне уйнадык. 30 ел булмасын инде. Җә 2 елдан, җә 3-4 елдан шулай күрешеп торгаясын дип әйтте. Өлкән буын элеккеге Ташкентның танымы яшьләрдә яңа яктан ача. Сәмәрканд шәһәренә экскурсиягә барырга, базарга чыгарга да вакыт табалар, күбесенең башында түбәтәй. Яраттык, бөтен артистларыбыз төрле бөтенебез чуар булдык, матур булдык. Безне әллә кайдан танып була хәзер. Кызу кояшта көч җыеп, алар хәзер сезон ачылышына әзерләнә. Бу ай ахырында Үзбәкстан театрының җавап визитын көтәләр. Гүлназ Сайфетдинова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы.